الله على بركة الله متوسلا بسيدنا ومولانا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем, хөрмәтле газиз туганнар, Аллаһ Раббул Изза чыннан да шушы мәҗлесебезне зикр мәҗлесләреннән кылса иде. Шушы мәҗлесебез өчен Аллаһ Субханаху ва Тааля әҗер савапларын насыйп кылса иде һәм шушы мәҗлес өчен кыямәт көннәрендә соралмыйча әҗерләрен алып, шушы мәҗлесләр Аллаһ Раббул Иззаны мактау мәҗлесләреннән булып кабул булса иде. Шунысы мөһим, чөнки сөекле Расул Акрам Мухаммад Мустафа алейхи салату вассалам әйтте, һәрбер мөмин мөселман, һәрбер кеше диде, ул үзенең вакытын ничек үткәрде, шуның турында соралачак диде. Менә инде кыямәт көннәрендә менә шушы мәҗлесебез чыннан да зикр мәҗлесеннән буларак кабул булса иде һәм шуның әҗер сапларын хәсәнәт мизаннарында күреп, шуларга шатланып, Аллаһ Раббул Изза үзе безгә удхулуха бисәламин аминин җәннәт бакчасына керегез дип әйтүен Аллаһ насыйплардан кылса иде иншаллаһ. Хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем, бүген нәрсә турында, ниндирәк тема шулай бит инде сөйләшүебез? Ул иң яхшы менә без сүрәдә дә укып киттек. Аллаһ Раббул Изза әйтә: "Ва ман аузу биllahi ва ман ахсану каулян мимман да'a иля Аллахи ва амила салиха ва кала иннани минал муслимин." Ва ман ахсан, кемнең сүзе яхшырак ди. Ва ман ахсана каулян, кемнең сүзе яхшырак, кемнең сүзе иң бөек? Чагыштырып карасак, Аллаһ Раббул Изза әйтә, ягъни шушы кеше кайсысы Аллаһ юлына чакыра, изгелек эшли һәм мин мөмин мөселманнар җөмләсендә дип әйтә икән, ул кешенең сүзеннән дә яхшырак сүз юк дип әйтә Аллаһ Раббул Изза. Менә без дә бүген җыелыштык нәрсә? Менә шушы аяти кәримәнең хөрмәтенә ирешер өчен, ул да булса Аллаһ Тәгалә турында сөйләп, Аллаһ Тәгалә турында гыйлемебезне өстәр өчен һәм шушы гыйлем өстәгән саен Аллаһ Тәгаләгә карата безнең нәрсә? Мәхәббәтебез үсә, мәхәббәтебез арта. Аллаһ Раббул Изза Коръәни Кәримдә әйтә: "Фa'лам аннаху ла илаһа иллаллаһ." Бел ди, Аллаһыдан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Ягъни без менә шушы гыйлем аркылы, менә шушы мәҗлесләр аркылы кем турында күбрәк беләбез? Аллаһ Тәгалә турында. Аллаһ Субханаху ва Тааля турында һәм Аллаһ Раббул Иззага аның турында күбрәк белгән саен, гыйлем өстәгән саен безнең нәрсә анарга карата мәхәббәтебез арта. Һәм менә шушы мәхәббәт кенә безне нәрсә эшли? Коткара ала кыямәт көнендә. Менә шуның өчен, хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләр, бүген без сезнең белән иншаллаһ Аллаһ юлында хезмәт турында, Аллаһ Тәгалә юлында тырышлык күрсәтү турында әз генә булса да сөйләшеп китербез иншаллаһ. Ягъни Аллаһ Раббул Изза юлында хезмәт кую, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә юлында тырышу, ягъни Аллаһ Раббул Изза Коръәни Кәримдә әйтә, аузу биllahi Ман амила салиха мин закарин ау унса. Ягъни шулар ди, кайсылары игелек эшлиләр, изгелек эшлиләр. Мин закарин ау унса. Иратлармы алар, хатын-кызлармы ди. Ва хуа муъминун. Һәм ул Аллаһ Тәгаләгә инанган. Ягъни шулар иратмы ул, хатын-кызмы аерма юк. Әмма ул Аллаһ Раббул Иззага иман китергән, Аллаһ Субханаху ва Тәгаләгә шана, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәргә тырыша, тыелганнардан тыелырга тырыша. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә әйтә: "Фаланухияннаху хаятан тайиба." Без анарга әйбәт, матур, яхшы тормыш бирербез дип әйтә. Ягъни шул иратмы, хатын-кызмы, иман китергән мөмин мөселман, кайсысы Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шаны Аллаһ Тәгалә әйтә, үзе вәгъдә итә, без аны хәерле, матур, әйбәт хәят тормыш белән алып барырбыз ди. Ва ланаҗзияннахум аҗрахум биахсани ма кану я'малун. Һәм анарга иң хәерле рәвештә, иң күркәм, иң матур рәвештә әҗерләрен бирербез дип әйтә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә. Менә шулардан, шулар җөмләсеннән безгә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә булырга насыйп кылсын, иншаллаһ. Менә без барыбыз да бу дөньяга Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безне китерде. Аллаһ Раббул Изза безне бар кылды. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безне менә шушы сәгатьтә бүген безне монда җыйды. Хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем, Аллаһ Раббул Изза безне монда болай гына җыймады менә бу мәҗлескә. Аллаһ Субханаху ва Тааля безне үзенең кунагы буларак чакырды шушы мәҗлескә. Аллаһ Субханаху ва Тааля бүген шушы сәгатьтә, шушы мизгелдә безне монда күрергә теләде. Иң хәерле йортта Аллаһ йортында. Менә шушы кеше кайсысының уе, фикере Аллаһ Раббул Изза икән, Аллаһ Субханаху ва Тааля менә риваят бар. Абу Лейс әс-Самарканди үзенең китабында Әл-Факих, ягъни аны Абу Лейс әс-Самарканди бөек фак, ягъни ханафиләр галиме, Әл-Факих дип атаганнар аны, ягъни фикх галиме. Ул үзенең Танбихул гафилин, гафилләрне уяту, ягъни гафилләрне торгызу дигән китабы бар аның, Танбихул гафилин. Менә шушы китабында ул китерә риваят. Кайсысында әйтелә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, Аллаһ Раббул Изза әйтте ди, ягъни котси хадис. Шунда китерелә риваят, Аллаһ Тәгалә әйтте ди, Инни ласту акбалу калама кулли хаким. Мин ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни котси хадистә, мин һәрбер хикмәт иясенең сүзен, кәламен кабул итмим дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәрбер хикмәт иясенең сүзен кабул итмим дип әйтте. Ләкин, әмма анзуру иля һаммихи ва һава. Мин аның күңеленә, аның теләгенә карыйм дип әйтә. Һәм, һәм дигән сүз нәрсәсе ул? Ягъни нәрсәгә ул әһәмият бирә? Күңеленә карыйм. Аның йөрәгенә карыйм. Башка бер хадистә әйтелде бит, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, "Инналлаһа ла янзуру иля суварикум ва ла иля әҗсамикум." Аллаһ Тәгалә ди, сезнең сурәтләрегезгә ва сезнең тәннәрегезгә, бәдәннәрегезгә карамый ди. Ләкин янзуру иля кулубикум ва амаликум. Аллаһ карый сезнең калебләрегезгә ва сезнең йөрәкләрегезгә дип әйтә. Калебләрегезгә ва сезнең гамәлләрегезгә дип әйтә Аллаһ Раббул Изза. Һәм менә шушы риваятта Илә һәммихи вә һава. Мин карыйм аларның күңеленә, ди, аларның йөрәкләренә, аларның теләкләренә, нәрсәгә алар омтылалар. Фә ин кана һаммуху ва һаваху ияй. Әгәр дә аның теләге, аның бөтен омтылышы мин булсам, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Мин булсам. Җаальту самтаху тафаккура. Мин аның хәтта дәшмичә торуын да, ягъни бер сүз әйтмәвен дә тәфәккүр итеп кылам ди. Ягъни минем турында фикерләү дип кабул итәм ди. Ә без бит беләбез риваятлар тәфәккүр, ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля турында фикер йөртү, ул хәтта бөтен нәфил намазлардан, нәфил уразалардан да хәерлерәк. Ягъни ул әйтә, әгәр дә аның бөтен әһәмияте, бөтен уе, бөтен фикере мин булсам дип әйтә. Җаальту мин ди аның дәшмәвен, аның сөйләмәвен мин тәфәккүр итеп кабул итәм. Кәләмәһу зикра, ә аның сүзе әйткән сүзе зикр булып кабул ителә ди. Бу нәрсәне әйтә? Менә Аллаһ Раббул Изза безнең тормышыбызда нинди әһәмияткә лаеклы. Менә бу хөрмәтле газиз туганнар, Аллаһ Раббул Изза Коръәни Кәримдә бик күп сораулар бирә, шулай бит? Сорау бирә. Сез иртәгәгә нәрсә әзерләдегез дип әйтә. Кыямәт көненә нәрсә әзерләдегез? Нинди изгелекләр әзерләдегез дип Аллаһ Раббул Изза бездән сорый. Аятлар бар шундый. Менә һәрберебез үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Аллаһ Раббул Изза безнең тормышыбызда нинди урын ала? Аллаһ Субханаху ва Тааля без анарга әһәмиятле буларак карыйбызмы? Без аның белән йокыга ятабызмы, аның белән уянабызмы? Аның турында фикерләп, эшебезгә барабызмы, аның турында уйланып, эшебездән кайтабызмы? Менә бу хөрмәтле газиз туганнар, менә һәм менә шушы әйбер кайсы бездә әһәмиятле. Һәм менә монда шулай ук китерелә риваять. Кайсысында әйтелә, Аун ибн Абдилла рахимахулла әйтте ди. Кәнә әһлүл хайри яктубу ба'духум иля ба'д сәләсә кәлимәт. Галимнәр ди хәер әһелләре, ягъни изгелек әһелләре, кайсылары үзләренең тормышларын изгелек белән үткәрүчеләр бер-берсенә өч сүз язганнар, ягъни насихат кылганнар үзләренә, бер-берсенә. Беренчесе, Мән амила ли ахиратихи кафаху Аллаху амра дунья. Кем ди ахирәте өчен тырышса, Аллаһ аның дөньясын үз өстенә алыр ди. Беренчесе, кем ахирәте өчен тырышса, Аллаһ Раббул Изза аның дөньясын үзе кайгыртыр, үз өстенә алыр ди. Ва ман аслаха сариратаху аслаха Аллаһу аланиятаху. Икенчесе, кем үзенең эчке тормышын хәерле кылса, Аллаһ аның тышкы тормышын хәерле кылыр ди. Кем үзенең эчке халәте турында борчылса, эчке халәте турында кайгырса, Аллаһ Раббул Изза аның тышкы тормышын хәерле кылыр ди. Һәм өченчесе, "Ва ман аслаха фима бәйнәһу ва бәйналлаһ", кем ди хәерле кылса, үзе һәм Аллаһ алдында, Аллаһ үзе һәм Аллаһ арасында булган мөгамәләтне хәерле кылса, Аллаһ Раббул Изза аның вә башка кешеләр арасында мөгамәләтне хәерле кылыр ди. Менә өч әйбер. Кем ахирәте өчен эшләсә, Аллаһ субханаху ва тәала аның дөньясын нәрсә? Ә ничек моны аңларга? Ягъни, әйдәгез бөтенебез эшебезне ташлыйк та мәчеттән чыкмыйча намаз гына укыйкмы? Юк, әлбәттә, аның турында сүз бармый. Аның турында сүз бармый. Ә нәрсә турында сүз бара? Хәтта безнең менә без эшкә чыкканда да, ниндидер эшебезне менә кәсеп итергә барганда да без беләбез, без уйлыйбыз, без фикерлибез, без ниятлибез. Менә эшкә син барасың, син ниятлисең, менә бу эш Аллаһ Раббул Изза тарафыннан миңа бирелгән. Шушы эш белән мин Аллаһ Тәгаләгә якынаям, хәләл кәсеп кылам. Үземнең Аллаһ кушкан, миңа җавап итеп биргән, миңа ваҗиб итеп кылган гаиләмне тәэмин итәм. Һәм ниятең синең нәрсә? Син Аллаһ ризалыгын өмет итеп гамәл эш эшлисең. Менә Аллаһ субханаху ва тааля менә шул ният, теләк, Менә Аллаһ Тәгалә турында, Аллаһ Тәгалә юлында тырышу дип шулай бит инде. Менә ул нәрсәдән башлана? Хәтта иң беренче башлана нәрсәдән? Синең эчке халәтеңнән башлана. Эчке халәтеңнән башлана. Һәм Аллаһ Раббул Иззә менә шушы өч әйбер ахирәте өчен тырышса, Аллаһ Тәгалә дөньясын үз өстенә алыр ди. Кем үзенең эчке халәтен борчылса, кайгыртса, эчке халәте турында. Эчке халәт, хөрмәтле газиз туганнар, без Менә аның турында безгә барыбызга да бик нык кайгыртырга кирәк. Эчке халәтебез турында. Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә, "Яумә ла янфау малу ва ла банун илля ман аталлаһа биқалбин салим" дип әйтә. Бүген ди кыямәт көнендә ла янфа файда китермәс. Малу ва ла банун мал да файда китермәс. Банун балалар да файда китермәс, бер әйбер дә файда китермәс дип әйтә. Ягъни кыямәт көне турында сүз бара. Илля ман аталлаһа биқалбин салим. Мәгәр шулар бәхетле булырлар, мәгәр шулар зур һәм шатлык вә куанычка ирешерләр. Кайсылары? Аталлаһа биқалбин салим. Аллаһ алдында, Аллаһ алдына сәлим булган, сәламәт булган, пак булган, саф булган калиб белән басучылар дип әйтә, килүчеләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә эчке халәтебез, эчке күңелебез. Һәм өченчесе нәрсә? Аллаһ Раббул Изза әйтә, ягъни шушы котси хадистә, әгәр дә син үзең вә Аллаһ арасында булган мөгамәләтне хәерле кылсаң, Аллаһ син вә кешеләр арасында булган нәрсә мөгамәләтне хәерле кылыр дип әйтә. Бу турында нәрсә галимнәр аңлаталар фарыз гамәлләр турында. Әгәр дә син синең өстендә йөк булып фарыз булган сиңа Аллаһ субханаху ва тәала тарафыннан фарыз кылынган гамәлләрне җиренә җиткереп башкарасың икән, ягъни тырышасың аларны камил рәвештә башкарырга, Аллаһ субханаху ва тәала син вә башка кешеләр арасында нәрсә? Яхшы мөгамәләт кылачак. Бу нәрсә турында сүз бара? Менә сахабиләр радияллаһу анһум әйтә иделәр нәрсә дип? Әгәр дә безнең хатыннарыбыз безне, ягъни ниндидер бер нушузат, ягъни ниндидер каршылыклар төшсә, яисә безнең хайваннарыбызны без хайваннар, теге атлар, дөяләр безне тыңламый торган булсалар, без аңлый идек. Димәк, мин һәм Аллаһ арасында ниндидер бер кимчелек бар. Шуның өчен бер зур оста, зур бер галим дога кыла торган булган, ягъни берәр проблемалары һәм башкасы мәшәкатьләре була торган булса, ул дога кыла торган булмаган, я Аллаһым, мин һәм алар арасында мөгамәләне яхшы кыл дип. Юк, ул дога кыла торган булган, Аллаһым, мин һәм син арасында булган мөгамәләне яхшы кыл. Чөнки без беләбез, әгәр дә Аллаһ субхан хәдистә китерелә, пәйгамбәрбез алейхиссалам әйтте, әгәр дә Аллаһ Раббул Изза берәр шәхесне яратса, ул кемне чакыра? Җәбраилне. Һәм Җәбраилгә әйтә: "Я Җәбраил, инни ахбабтуху фахибху." Ул әйтә: "Я Җәбраил, мин аны яраттым" ди. Син дә аны ярат. Җәбраил аны ярата, аннары чакыра кемне? Бөтен фәрештәләрне. Җир һәм күк һәм җир һәм күк арасында булган бөтен фәрештәләрне чакыра һәм әйтә: "Эй фәрештәләр, ди, Аллаһ ярата шу шәхесне, мин ул шәхесне яратам, сез дә аны яратыгыз", дип әйтә. Һәм аны бөтенесе яраталар, бөтен фәрештәләр ярата башлыйлар. Һәм аны менә шушы яраткан мәхәббәт нәрсә җир өстенә төшә аннары. Менә шуның өчен, хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем, менә бу Аллаһ юлында тырышу нәрсәдән башлана? Иң әүвәл ул менә теге тордың да чыгып киттең, анда дават белән тордың да сразу куядыр. Юк, син иң әүвәл башлана нәрсәдән? Синең йөрәгеңнән. Синең ниятеңнән, синең кальбеңнән башлана Аллаһ Тәгалә юлында тырышу. Бөтен эшкә без иң әүвәл үзебезнең калып вә йөрәкләребезне вә теләкләребезне нәрсә эшләргә тиеш? Әзерләргә тиеш. Менә шушы эшкә. Һәм менә монда әйтелә. Аллаһ Раббул Изза Коръәни Кәримдә әйтә, Әл-Хасан рахимахуллах ул әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте ди, Кул куллу я'малу аля шакилати. Аллаһ Тәгалә әйтә Исра сүрәсендә, әйт ди, һәрберсе үзенчә гамәл кыла дип әйтә. Аллаһ субханаху ва тәгалә Исра сүрәсендә моның турында әйтә. Һәм Хасан әйтә, менә бу аят ди нәрсә турында сүз алып бара? Ният турында. Ягъни Аллаһ Раббул Изза һәрбер кешегә аның ниятенә күрә нәрсә? Әҗерен вә савабын, әҗер вә савабын гына түгел, һәм нәтиҗәсен дә бирер дип әйтә. Ягъни нинди нияткә, нинди ният белән нәрсәгә ул омтылган, ул шушының ниятенең нәтиҗәсен күрәчәк дип әйтелә. Һәм хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем, менә Аллаһ субханаху ва тәала юлында тырышу, Аллаһ Раббул Изза юлында гамәл кылу. Аллаһ субханаху ва тәала безгә Коръәни Кәримдә үзе әйтә: "Васари'у иля магфиратин мин раббикум ва җаннатин ардуха ас-самавату вал арду уиддат лил муттакин." Әл-Имран сүрәсенең 133 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә мөрәҗәгать итеп. Васари'у чабыгыз ди. Омтылыгыз. Омтылыгыз. Иля магфиратин мир раббикум. Сезнең Раббыгызның магфиратына омтылыгыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, Аллаһ Тәгаләнең магфиратына омтылыгыз дип әйтә. Ягъни Аллаһ субханаху ва тәгалә безгә нәрсә? Әйтә, омтылыгыз Аллаһ Тәгаләнең магфиратына ва җәннәтин ва аның җәннәтенә. Ардуха шушы җәннәтнең киңлеге әс-самавату вал ард. Күкләр һәм җир дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Уиддат лил муттакин тәкъва әһелләренә ул әзерләнгән дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу нәрсә турында сүз бара? Менә Аллаһ ризалыгы өчен син ниндидер бер гамәлне башкарасың икән, Аллаһ ризалыгы өчен син ниндидер бер эш башкарасың икән, ягъни син шушы җәннәт кайсыларның киңлеге җир вә күкләр, син шунарга ашыгучылардан булып саналачаксың. Аңлашыламы? Ягъни башка бер аятта Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фастабикул хайрат." Изгелектә, игелектә ашыгыгыз дип әйтә. Менә хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем. Менә һәрберебезгә Аллаһ субханаһу ва тааля бирде үзебезгә күрә бер сәләт. Һәрберебезгә Аллаһ субханаһу ва тааля бирде үзебезгә күрә бер ниндидер бер юл. Кайсысы белән без Аллаһ Тәгаләгә якыная алабыз? Кайсысы белән без Аллаһ Раббул Иззаның диненә файда китерә алабыз? Һәрберебезгә. Менә шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Куллун муяссар лима хулика ла." Һәрберсенә ди нәрсә Аллаһ Тәгалә шуның җиңеләйтте, нәрсә өчен ул бар кылынды. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тәгалә сиңа җиңеләйтә эшләрне, кайсылары өчен син бар кылындың. Менә Аллаһ Тәгалә юлында тырышу дигәндә, әлбәттә, без менә бу җаваплылыкны күпчелек очракта нәрсә кем өсләрендә күрәбез, ягъни дин әһелләре, шулай бит инде. Менә аны хәзрәтләр башкарырга тиеш, яисә абыстайлар башкарырга тиеш дип без аны күрәбез. Әмма дә ләкин ул алай түгел, хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләрем. Һәрбер мөмин мөселман, һәрбер мөмин мөселман Аллаһ субханаху ва тааля юлында Аллаһ Раббул Иззаның диненә ва Аллаһ субханаху ва тааляга менә шушы мөмин мөселманнарга үзенең файдасын ва тырышлыгын күрсәтә ала. Нәрсәдә? Беренчедән, үзенең өстендә булган фарыз гамәлләрне иң яхшы рәвештә башкарса. Икенчедән, үзенең эшендә иң хәерле булса. Аллаһ субханаху ва тааля биргән гамәлләрне иң яхшы хәерле рәвештә башкарса. Һәм менә бер шулай ук шундый әйбер китерелә, менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә без бит инде хадис шәрифтә китерелә. Игътаним хамсен кабле хамс диде. Шабабака кабле харамик. Ва сиххатака кабле сакамик. Гинака кабле факрик. Ва фарагака кабле шуглик. Ва хаятака кабле маутик. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, биш әйбереңне диде. Биш әйбереңне сакла, икенче биш әйбер килгәнчәгә кадәр дип әйтә. Менә һәрберебезгә кагылышлы. Яшьлегеңне картлык килгәнчәгә кадәр. Сәламәтлегеңне чир килгәнчәгә кадәр. Байлыгыңны факирлык килгәнчәгә кадәр. Буш вакытыңны шөгыл килгәнчәгә кадәр. Һәм тормышыңны үлем килгәнчәгә кадәр дип әйтә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Менә хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләр. Менә шуның турында уйлыйк. Ничек без менә шушы Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне кайсы юлда кулланабыз һәм Аллаһ субханаху ва тәгалә кыямәт көнендә нәрсә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә? Ла тазалу кадама абдин. Колның ди, колның, менә без сезнең белән барыбызның да кыямәт көнендә аягы да селкенмәс ди, биш әйбер турында сырылгынчага кадәр. Менә бу әйберләр турында без барыбыз да соралачакбыз. Аллаһ Раббул Изза бездән сораячак, без яшьлегебезне кая тотканыбыз өчен. Аллаһ Тәгалә бездән сораячак, без вакытыбызны ничек кулланганыбыз өчен. Аллаһ Раббул Изза бездән сораячак, без байлыгыбызны кая тотканыбыз өчен. Менә бу барсы да кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бездән сорау алачак. Кыямәт көнендә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә бездән сораячак. Һәм без менә ничек, нинди нәрсә җавап кайтарабыз анарга, менә бүген үк уйларга тиеш бит. Без кая аны кулландык? Аллаһ Раббул Изза биргәнне без кая кулландык, кая сарыф иттек? Без Аллаһ Субханаху ва Тааля алдында, ягъни менә кыямәт көнендә үзебез менә шушы менә монда бу дөньяда шуның өчен әйтелде бит. Әд-дунья мазраатул ахира диде. Дөнья диде, ул ахирәтнең кыры диде. Ягъни син бу дөньяда нәрсә чәчсәң, нинди нәрсә утыртсаң, шуны кыямәт көнендә нәрсә күрәчәксең диде. Без аның нәтиҗәсен кыямәттә күрәчәкбез диде. Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә: "Ла нугадир минху сагыйрата ва ла кабира". Без ди гамәлләрнең кечесен дә, олысын да бер нәрсәне дә югалтмыйбыз дип әйтә Аллаһ субханаху ва тәгалә. Менә Аллаһ Раббул Изза кыямәт көнендә кешеләрне бүләчәк өч төркемгә. Өч төркем. Без аны каян беләбез? Вакыя сүрәсендә. Вакыя сүрәсен барыгыз да беләсездер. Вакыя сүрәсендә китерелә Аллаһ Тәгалә нәрсә иза вакаатил вакыя дип әйтә. Вакыя җиткәч, вакыя ул кыямәт көннең исемнәреннән берсе вакыйга. Кунтум әзваҗан сәләсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Сез ди өч төркемгә бүлендегез дип әйтә, өч төркем. Арш, арш. Аршның уң ягында, сул ягында һәм алдында. Өч төркем булачак. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бүлә. Ул әйтә, беренчесе нәрсә? Асхабул ямин, асхабул мәймәнә. Шулай бит? Беренче төркеме ул уң як кешеләр. Уң як нигә уң як? Галимнәр әйтәләр, гаршның уң ягына баскар өчен, я исә китап, гамәл дәфтәрләрен уң ягыннан алганнары өчен. Уң якта басучылар. Сул яктан булучылар, алар сул як, ягъни алар Аллаһ субханаху ва тааля алдында ягъни үзләренең гамәл дәфтәрләрен сул яклары белән алучылар. Һәм өченче төркем вассабикун сабикун. Бөтенесенең алдангылары. Ягъни иң алда булучылар. Аллаһ Раббул Изза менә шушы сабикун һәм уң як әһелләре турында аларны сурәтләгәндә ва аларны тасвирлаганда җәннәтнең әҗер саваплары турында, җәннәттәге булган нигъмәтләр турында сөйләгәндә, Аллаһ Раббул Изза әйтә: "Җәзаән бима кану я'малун". Алар эшләгән гамәл кылганнары өчен шушы әйбернең җазасы дип әйтә. Ягъни шушы әйберне эшләгәннәре өчен, шушы изгелекләрне башкарганнары өчен аларның менә шушы җәннәт нигъмәтләре аларга әзерләнде дип әйтә. Аңлашыламы, газиз мөмин мөселман кардәшләр? Ягъни безнең өстебездә бурыч булып тора нәрсә? Күбрәк игелектә вә изгелектә вә Аллаһ юлында тырышу. Шуның өчен без яратылган. Шуның өчен безне Аллаһ субханаһу ва тәгалә яратты. Аллаһ Тәгалә юлында күбрәк тырышлык күрсәтер өчен, күбрәк игелек вә изгелек башкарыр өчен вә күбрәк кешеләргә файда китерер өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорадылар: "Ман ахаббу наси илаллаһ" дип. Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан кешеләре кем дип сорадылар. Риваятлар күп. Аллаһ Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи җавабы. Шуларның җавапларының берсе нәрсә диде Аллаһ Раббул Иззаның илчесе? Ул әйтте: "Анфаухум линнас" диде. Кешеләргә иң күп файда китергән кеше диде. Мә без уйлыйбыз, ә кем шул иң күп файда китергән кеше? Әлбәттә, дөнья мәсьәләсендә дә кемдер кешеләргә файда китерә, башкасы, ягъни ул кеше Аллаһ Тәгалә әҗерләрен насыйп итсен, ул кеше бик әйбәт, бик яхшы, сүз дә юк. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, "Анфаухум", иң күп файда китерүче диде. Иң күп файда китерүче. Кем соң ул иң күп файда китерүче? Шул кеше, кайсысы сиңа ике дөнья бәхетенә күрсәтүче. Аңлашыламы? Иң күп файда китерә ала сиңа кеше кайчан? Кайчан сиңа, ягъни кайчан, мәсәлән, син ничек кешегә иң зур файда китерә аласың? Менә кем ул бәхетле? Шулай бит инде Аллаһ субханаһу ва тааля бит Коръәни Кәримдә әйтә, без бит сорыйбыз, менә кем ул бәхетле дибез. Аллаһ Раббул Иззә нәрсә дип әйтә? Ман зухзиха ман зухзиха анин нари ва удхилал җанната факад фаз дип әйтә. Кем җәһәннәм утыннан котылды, җәннәткә керде, шушы бәхетле дип әйтә. Менә иң зур нәф, иң зур файда китерүче кеше ул шул, кайсысы ике дөньяга да файда китерүче. Менә кайсысы сиңа файда китерә ахирәт өчен дә, дөнья өчен дә. Менә, хөрмәтле газиз туганнар, без шуларның җөмләсеннән булырга тиешбез. Без шуларның җөмләсеннән булырга тиешбез. Кайсысы кешеләргә китерә файда ахирәте өчен дә, дөньясы өчен дә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм без э, шушы хадис шәрифтә дә э, әйтеп киттек, шулай бит. Менә Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва ма тафалу мин хайрин фа инналлаһа бихи алим" ди. Нинди генә изгелекне эшләсәгез дә, Аллаһ Раббул Изза аның турында белә дип әйтә. Башка бер аятта Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Ва ма тафалу мин хайрин я'ламхуллаһ". Нинди генә изгелекне эшләсәгез дә, Аллаһ Раббул Изза аны белә дип әйтә. Ягъни ул нәрсә турында сүз бара? Ягъни син нинди генә изгелек эшләсәң дә, синең изгелегең, синең тырышлыгың бер кайчан да юкка чыкмаячак. Синең тырышлыгың Аллаһ Тәгалә юлында нинди генә нәрсә генә эшләсәң дә, нинди генә тырышлык күрсәтсәң дә, ул бер кайчан да югалмаячак. Аллаһ аның турында белә. Башка бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Онытмый. Башка бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инналлаһа ла юдиу әҗрәл мухсинин." Чынбарлыкта Аллаһ Тәгалә бер кайчан да изгелек эшләгән кешеләрнең игелек вә изгелекләрен юкка чыгармый дип әйтә. Ягъни Аллаһ Раббул Изза Аллаһ юлында нинди генә изгелек, нинди генә яхшылык эшләсәң дә, син аны кыямәт көнендә нәрсә күрәчәксең. Менә Ясин сүрәсендә Аллаһ субханаху ва тәгалә нәрсә дип әйтә? Без э, ничек анда э, без аларның нәрсә баштан чыкты. Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә, без аларның әсәрләрен, ягъни аларның эзләрен нәрсә дип? Ясин сүрәсенең баш кем ничек? Әйе, әйе, мә гарәпчәсе искә төшерсәгез, чут баштан чыкты. Ясин сүрәсенең беренче аятларында Аллаһ Раббул Изза ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في كتاب مبين дип әйтә Аллаһ Раббул Изза. Без ди аларны нәрсә язабыз, аларның эшләгән эшләрен дип әйтә. Ма каддамнаху ва атharahum һәм аларның эзләрен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әсар из. Ахсайнаху фи китабин мубин. Без аларның барысын да сакладык ди китабун мубин. Ачык булган китапта. Нәрсә турында сүз бара, хөрмәтле газиз туганнар? Нинди из турында, нинди нәрсә? Ягъни Аллаһ субханаху ва тәгалә менә бу тәфсирнең бик кызык бер аяты бар. Әй, бу тәфсирнең, бу аятның бик шундый хикмәтле кызык тәфсире бар. Беренчедән, әйтелә менә шушы тәфсир, менә шушы аят. Барыгыз да бу аятны беләсез бит. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларның эшләгән эшләрен, ягъни аларның әсәр эзләрен саклап калабыз Нәрсәдә? Китабун мубин. Ачык булган китапта. Ул нинди ачык булган китап, Коръәнме ул, Ләүхул Махфузмы ул, башка мәсьәлә. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, без анларны саклап калабыз дип әйтте. Нәрсә турында сүз бара? Беренчесе әйтелә нәрсә? Бу тәфсир әһлү суффа турында. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мәчете янында янәшәгән әһлү суфа без беләбез, аларның йорты булмаган. Алар пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мәчете янында урнаштылар. Яшәргә урнаштылар шунда. Һәм Мәдинәнең икенче ягында нәрсә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи башка аны хәзер ни Бану Сәләмә ялгышмасам, ялгышырга да мөмкин. Шунда бер кавым бар иде. Һәм алар әһлү суффа, кайсылары пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең нәрсә янәшәсендә, аларның да алай яшиселәре килде. Һәм алар Расулулла Мухаммад Мустафа алейхи салату вассалам янына килделәр дә әйттеләр, я Расулалла, менә әһлү суффа синең яныңда, алар гел янәшәдә, безнең дә аннан күченеп, монда киләсебез килә, мәчет янына. Һәм китерелә, Аллаһ Тәгалә менә шушы аятларны иңдерде дип. Ягъни без аларның эзләрен нәрсә эшлибез? Саклыйбыз. Эз дигән сүз монда аларның мәчеткә килүләре турында бара дип әйтелә. Менә карагыз. Ягъни Аллаһ Раббул Изза хәтта синең мәчеткә йөргән эзләреңне дә нәрсә эшли? Саклый. Менә кайчан без әйтәбез, тырышлык Аллаһ юлында ниндидер бер зур, безнең күз алдына гел зур әйберләр күз алды, яисә мәчет төзү, яисә миллион, миллиард садака бирү, гел ниндидер шундый теге кеше күтәрә, һәм анда бөтенебез мәчет төзи алмыйбыз, бөтенебез аны хәтлек зур садака бирә алмыйбыз, һәм без нәрсә әйтәбез, ну, уны башкалар өчен дибез. Юк, менә карагыз, хәтта нәрсә дип әйтелә? Беренче аңлатмасы тәфсирләрнең берсе, ягъни аларның эзләрен саклыйбыз, ягъни алар күченмәсеннәр, калсыннар. Без аларның йөргәннәрен, хәтта эзләрен, әҗер савапларын саклыйбыз дип әйтә. Икенче тәфсире, ягъни әсәрахум бу гумум. Ягъни кеше нинди генә изгелек вә игелек эшләмәсен, Без аның бөтен игелек вә изгелекләрен нәрсә эшлибез? Саклаячакбыз дип әйтә. Менә бу Аллаһ Раббул Изза юлында тырышу. Менә Аллаһ Субханаху ва Тааля юлында тырышу өчен, Аллаһ Субханаху ва Тааля юлында нәтиҗәле тырышу өчен җиде әйбер, җиде шарты бар. Менә без камил мөмин мөселман булсын өчен, менә камил менә шушы юлның, шушы юлда э, теге Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бер кеше килә дә әйтә, я Расулаллаһ ди, миңа шундый насихат бир ди. Менә синнән башка, менә синнән шушы насихатны алам да башкасыннан бер насихат та сорамыйм. Шунда пәйгамбәребез әйтә, Кул аманту биллаһи сумма истаким. Ул әйтә, әйт Аллаһыга ышандым һәм шушы Аллаһ Тәгаләгә, менә әйт Аллаһыга ышандым һәм шушы юлда тугры бул ди. Сумма истаким. Шушы юлда тугры бул ди. Менә стаким дигән сүз, истаким, ул бит инде менә тугры дигән сүз, ул кыяма, кыям, менә намазда кыям бар бит инде, ул нәрсә басып тору дигәнне аңлата, ягъни тайпылмыйча. Шуны аңлата ул. Һәм менә аның галимнәр әйтәләр, менә шушы истикамәтнең, шушы тәкъвалыкның җиде җиде әйбере бар, җиде шарты бар. Һәм без менә тиз генә аларны карап китик. Менә Аны инде кунузул бир дип атыйлар ул җиде әйберне. Ул да булса тәкъвалыкның тәкъвалыкның хәзинәсе. Тәкъвалыкның хәзинәсе. Ә менә тәкъвалык нәрсә ул? Мә игелек дибез, тәкъвалык дибез, шулай бит инде. Менә Аллаһ субханаху ва тәгалә юлында тырышлык бит инде тәкъвалыксыз булырга мөмкин түгел, шулай бит инде. Менә без нәрсә, ә нәрсә ул тәкъвалык? Кем әйтә ала, тәкъвалык нәрсә ул? Ул аның мәгънәсе чыннан да әйме, Аллаһ субханаху ва тәгаләнең кушканнарыннан Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәү һәм тыелган гамәлләрдән тыелу. Менә тәкъва дигән сүз, ул гарәп сүзе бит инде югыйсә. Вака юкый дигән фигыльдән барлыкка килгән. Викая ул нәрсә аңлата? Ниндидер бер пәрдә, защита. Щит, калкан. Менә аны теге тәрҗемә итәләр бит, богобоязненность дип тәрҗемә итәләр. Шулай бит инде русча. Теге Аллаһ Тәгаләдән курку. Аллаһ Тәгаләдән курку, но аны төрлечә, ягъни э, бер галим әйткән, әгәр дә сез ди, Аллаһ субханаху ва тааля сезнең күзегездән пәрдәне алса һәм сез үз күзегез белән Аллаһның сезгә карата рәхмәт иңүләрен күрә торган булсагыз, сезнең йөрәкләрегез Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәттән эрер иде дип әйтә. Менә богобоязнь, курку дибез Аллаһ Тәгаләдән. Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләдән курку түгел. Ничек инде кеше әйтергә мөмкин? Гел-гел шулай өйрәтәләр, ничек инде Аллаһ Тәгаләдән курку түгел? Ә тәкъвалык нәрсә? Ул Аллаһ Раббул Иззаны ачуландыра торган гамәлләрне башкарудан курку. Кеше, әгәр дә син, мәсәлән, кешегә ниндидер бер теге бүләк, яраткан кешеңә бүләк ясарга телисең, ул, мәсәлән, теге шундый бер төрле чәчәк ярата, син бит инде шуны бүләк итәсең, шулай бит. Ул яратмаган әйберне эшләмисең бит инде. Яраткан кеше. Менә тәкъвалык ул, тәкъвалык, менә аның ниләренә, хәзинәләренә кереп киткәнчә кадәр, әлбир ат-тәкъва, ул нәрсә? Ягъни ул шушы гамәлләрне башкармау кайсылары Аллаһ Тәгаләне ачуландыра торган. Ягъни Аллаһ яратмаган гамәлләрне башкармау ул нәрсә? Тәкъвалык дип атала. Менә гам галимнәр әйтәләр. Менә шушы мөмин мөселман, ягъни тәкъвалыкка ирешүче, омтылучы, аның ди җиде әйбер бар ди, җиде шарты бар, кайсысын ул үтәргә тиеш дип әйтә. Беренчесе әл-ихлас фил ибада. Үзенең гыйбадәтендә, сүзендә дә, башкасында да, гамәлендә дә ихлас булу. Ихлас булу. Ихлас нәрсә ул? Искренне дип шулай бит инде. Теге менә ихласлык ул кайчан синең күңелеңдә бер нинди дә теләк юк, бер нинди дә омтылыш юк, иллә дә мәгәр Аллаһ теләге генә. Менә садака сүзе, садаканы беләсезме? Барыбыз да беләбез садаканы, шулай бит инде. Ә садака нинди сүздән барлыкка килгәнен беләбезме? Ничек? Әй, менә, машалла. Садака, менә садака дибез, әй бит. Ул өч хәрефтән, аның һәрбер те шундый әйбер бар. Сез аны мәдрәсәдә өйрәнгәнсез, әлбәттә. Гарәп сүзләре. Ике фикер бар. Гарәп сүзләре нәрсәдән барлыкка килә? Беренче фикер әйтә, гарәп сүзләре фигыльдән, ягъни баштан фигыль булган, аннары сүз. Икенче фикер әйтә, баштан сүз булган, аннары анардан фигыль чыкты дип. Мин иярәм шушы мәсәл, шушы фикергә, кайсы баштан фигыль булды, аннары анардан сүз чыкты. Менә садака дибез, шулай бит. Садака сад дәф дәл ка. Каф. Шулай бит. Садака. Шушы фигыльдән барлыкка килгән берничә сүз. Шул ук садака. Икенчесе садык, дус. Сиддык, правдивый. Абу Бакр радиаллаху анху, шулай бит. Садакатун, дуслык. Менә нигә дус, дус, садак, ягъни садыкны, ягъни дусны садык дип атаганнар. Ягъни шул кеше кайсысы синең белән нәрсә? Ихлас. Ягъни кайсысы синең белән ап-ачык. Шунарга аны дуслык дип атаганнар. Садака, садака, садык. Сидкун, тугрылык, правдивый, шулай бит. Абу Бакр радиаллаху анхуны сиддик дип кайчан атадылар? Кайчан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Исра белән Миграҗ булганнан соң аның янына килделәр дә әйттеләр: Абу Бакр синең дустың Мөхәммәд ягъни алейхиссалату вассалам. Ул әйтә, ул бер төнне ди Исра белән Миграҗ кылды. Син анарга ышанасыңмы дип әйтте. Ул нәрсә дип әйтте? Әгәр дә Расулулла алейхиссалам шуны әйтә икән, мин анарга ышанам диде. Һичшиксез, бернинди дә шик шөбһәсез диде. Сиддык. Ягъни тугры, шунда ук ышанучы. Менә садаканы да садака дип аталган. Ул кабул була шунда гына, кайчан син аны ихлас күңелдән башкарасың. Аңлашыламы? Менә садака, шунда садака, хак садака. Кайчан син аны башкарасың, сине мактасыннар өчен түгел. Сиңа ниндидер бер теге, мә мин сиңа садака бирдем, син давай анда килеп минем карымны чистартып китерсең инде дип түгел. Аңлашыламы? Менә кайчан ихлас күңелдән кеше аны башкара, менә шунда шушы әйбер ул нәрсә менә Шушы сүз менә садака да хәтта шушы бар, сүздән барлыкка килгән. Менә карагыз, менә иң беренче аят Коръәни Кәримдә нинди? Әлхәмдулиллаһи раббил аламин. Шулай бит инде. Менә карагыз, иң беренче аят Әлхәмдулиллаһи раббил аламин. Менә әлхәмд сүзен тәрҗемәсен кем белә? Әлбәттә. Әлбәттә, юк, юк, әлхәмд. Кем кем белә ничек тәрҗемә ителә? Әлхәмд. Әлхәмду. Әлхәмдулилла дибез бит инде. Мактау. Хәмид, мактау, хәмид. Ә тагын ничек бар? Мәгарәп телендә мактау дигән сүзле берничә мәгънәсе бар. Әлхәмду бар. Әл-мәдху бар. Мәдхият дигән сүзне ишеткәнегез бармы? Мәдхият. Элек шундый теге хәтта иҗади шундый ни бар мәдхиятләр шулай бит укыганнар. Әс-сәнә. Сәнә догасы бар бит, сәнә. Менә намазда укыйбыз шулай бит инде. Фатихага кадәр. Әс-сәнә, әл-мәдху, әл-хамду бөтенесе нәрсә? Бөтенесе бер мәгънәдә. Рус теленә тәрҗемә итсәң хвала була. Татар теленә тәрҗемә итсәң мактау була. Әмма дә ләкин Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтмәде әс-сәнау лиллаһи раббил аламин. Әл-мадху лиллаһи раббил аламин. Ул әйтте нәрсә? Әлхәмдулиллаһи раббил аламин дип әйтте. Нигә? Чөнки мадх белән сәнә сүзе анарда ике ихтимал бар. Нәрсә ул нинди ике ихтимал? Ихтимал дигән сүз вероятность дигәнне аңлата. Мәсәлән, врач. Мәсәлән, врач табы, әй бит. Вот. Син, мәсәлән, ул сиңа, син аны мактыйсың. Син, мәсәлән, ниндидер бер операция, һәм син аны мактыйсың. Син аны мактыйсың нәрсә өчен? Операцияне яхшырак ясасын өчен. Үзе кереп ясасын өчен. Яисә син начальникка сиңа теге отпуска чыгарга кирәк, син инде аны мактыйсың. Сезнең кебек начальниклар булмады, сезнең кебек э, хатын, хатын тапмады сезнең кебек кешене дип. Шулай бит? Сез аны мактыйсың. Син аны мактыйсың. Бәлки син аны эченнән дә ихлас күңелдән мактыйсыңдыр. Ә бәлки ихлас күңелдән түгелдер. Аңлашыламы? То есть бәлки сиңа тагын нәрсәдер кирәк. Вот гарәп телендә әл-мадху вәс-сана, сана белән мадх, аның ике мәктә, ике мәгънәсе бар. Ике мәгънәсе бар. Ул ихлас күңелдән дә булырга мөмкин, ихлас булмаска да мөмкин. Ә шундый э, ханафи галимнәрендә усулында шундый хәтта кагыйдә дә бар. Иза җа ихтимал батал истидлал. Әгәр дә ихтимал бар икән, может так, а может так. Бер нәрсә белән генә хөкем чыгарып булмый. То есть вероятность булгач, может шулай, может шулай, уже теге бер, бер әйберне генә әйтеп булмый, именно шулай дип. Но әл-хамду сүзе гарәп телендә әл-хамду аның бер генә мәгънәсе бар. Только ихластан гына. Аңлашыламы? Аның бер генә мәгънәсе бар. Әл-хамду аның бер генә мәгънәсе. Ул ихлас булырга мөмкин генә и все. Гарәп телендә шулай килгән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, әл-хамду, ягъни ихлас хәмд кенә Лилләһи раббил аламин. Аллаһ Тәгаләгә. Нигә? Чөнки хадистә китерелә, инналлаһа тайибун ла якбалу илла тайиб. Аллаһ Тәгалә тайиб, хәерле һәм хәерлектән башка бер нәрсәне дә кабул итми. Ягъни ул ихласлыкны гына кабул итә. Менә беренчесе нәрсә? Әл-ихласу, ихлас булу. Ихлас булу. Икенчесе, Әлбәттә, ихлас турында Коръәни Кәримдә аятлар бик күп. Э, шул Бәйнә сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лахуд-дин хунафа". Аллаһ сезгә нәрсә әмер итте? Аллаһыга ихлас күңелдән генә гыйбадәт кылырга диде. Икенчесе. Бирул валидайн. Әти-әниңә изгелек эшләү. Аллаһ юлында тырышучы кеше ул нәрсә? Әти-әнисенә игелек вә изгелек кылучылардан булырга тиеш. Әтисе исәнме, әнисе исәнме, яисә вафат иткәннәрме, аерма юк. Хәтта ул аларны беләме, белмиме, аерма юк. Хәтта беләме, белмиме, аерма юк. Ягъни ул бит хаклар төрле бар. Мәсәлән, бу дөньядан җан тәслим кылган икән нәрсә, аны искә алырга, дога кылырга. Анардан игелек эшләргә, изгелек эшләргә, догадан өзмәскә. Исән икән, анда башка ниләр, ну шулай ук дога һәм башкасы. Ягъни бер кайчан да Аллаһ юлында хезмәт куям дигән, хезмәт итәм, бу ихлас күңелдән тырышам дип кеше әгәр дә әти-әнисенә ягъни начар мөгамәләттә икән, яисә хакын үтәми икән, димәк ул накыйс, димәк аның кимчелеге ул мәсьәләдә. Чөнки Аллаһ Раббул Изза ничек аны аңларга? Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең хакыннан соң иң аннары кемнең хакы? Әти-әнинең хакы. Үзенең хакыннан соң. Өченчесе, туганлык җепселләрен нык тоту. Туганлык җепселләрен, туганлыкны нык тоту. Әлбәттә, аның турында аерым сөйләп була. Һәрберсе турында. Дүртенчесе, әдәул әмана, ягъни әманәтне әманәткә хыянәт кылмау. Әманәткә хыянәт кылмау. Ягъни әманәткә тугры булу. Ә иң зур әманәт кем белән инде? Әлбәттә, без аңлыйбыз, кеше арасында кеше әманәтне шулай бит инде. То есть сиңа нәрсәдер китерделәр на хранение сакларга, син ул әйберне саклыйсың һәм аннары кайтарырга тиеш, шулай бит инде. Әгәр дә син анарга зыян китерәсең икән, син аны возмещать итәргә тиеш һәм башкасы, аны без аңлыйбыз. Иң зур әманәт, менә Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә, әддул әманата иля әһлихи, иля әһлиха. Шулай бит. Ән туаддул әманати иля әһлиха. Аллаһ сезгә әмер итте, әманәтләрне нәрсә хуҗаларына кайтарырга дип әйтә. Иң зур әманәт кем әйтә ала? Менә иң зур әманәтне сразу әйтсә, Рәдиф хәзрәт сезгә бүләк бирәннәр. Вот. Әйт әле, хәзрәт. Вот. Вот. Бүләкне аннары алар сиңа бирәләр. Ничек? Ә? Рухны саклау. Иң зур әманәт Ла илаһа иллаллаһ. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, әманәтләрне саклау, әманәтләрне Аллаһ сезгә әмер итте, әманәтләрне хуҗаларына кайтарырга дип әйтә. Ә иң зур әманәт, без кеше арасында аңлыйбыз әманәт нәрсә икән. Но иң зур әманәт Кайсысын без кайтарачакбыз ул нәрсә? Лә илаһ иллаллаһ. Ә ничек аны аңларга? Аллаһ Раббул Изза Коръәни Кәримдә нәрсә дип әйтә? Ва араднал аманата. Без ди әманәтне ди, араднал аманата аля самавати вал арди вал җибал. Без ди әманәтне предложили, тәкъдим иттек. Күкләргә, җиргә һәм тауларга. Менә бу әл-әмана. Без әманәтне тәкъдим иттек җирләргә һәм күкләргә һәм тауларга, Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә. Фәәбәйнә яхмилнаһа. Алар аны күтәрергә нәрсә? Фәәбәйнә теләмәделәр. Бу нәрсәне аңлата? Нинди әманәт турында сүз бара? Галимнәр әйтәләр, лә илаһ иллаллаһ турында сүз бара. Ә ничек аңларга? Ә нигә таулар, күкләр, җирләр Аллаһ э, Аллаһ Тәгаләне мактамый рәзи? Ә, мактый әлбәттә. Алар монда зур бер аерма бар, менә игътибарлы булыгыз инде. Бу мәсьәләдә теге игътибарлы аңларга кирәк. Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә: "Вараднал аманата аля самавати вал арди вал җибал фаабайна яхмилнаха ва ашфакна минха ва хамалаха инсан иннаху кана залуман джахула". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Без ди әманәтне тәкъдим иттек җирләргә, күкләргә, тауларга, алар теләмәделәр, ва ашфакна минха, ягъни алар шуны күтәрә алмадылар. Вә хәмәләһәл инсан, аны күтәрде ди инсан, кеше. Иннәһу кәнә залумән җәһүлә, чынбарлыкта инсан залум иде, ягъни золым кылучы. Җәһүл һәм надан иде дип әйтә Аллаһ субханаху ва тәгалә. Нигә җирләр, күкләр, таулар шунардан баш тарттылар? Ягъни алар белделәр. Аллаһ Раббул Изза менә шушы әманәтне бирә икән, димәк, шушы әманәт белән нәрсә эшли? Сыный. Аларга ул сынау кирәкмәде, алар ул сынауны күтәрә алмабыз дип әйттеләр. Алар әйттеләр, без синең колың, безгә ихтияр кирәк түгел, без сине генә мактыйбыз, данлыйбыз, зурлыйбыз, безгә чөнки лә илаһ иллаллаһ әманәт булып төшә икән, димәк, ул лә илаһ иллаллаһка нәрсә эшләргә кирәк? Аның хакын үтәргә кирәк, анарга барырга кирәк. Безгә ул кирәк түгел диделәр. Ягъни без болай да ышанабыз, безгә башка бер дә кирәк түгел. Аны аны күтәрде кем? Инсан ди, кеше ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иннаху кана залуман джахула, чынбарлыкта ул залум иде, золым кылучы һәм җахул надан иде, һәм инсан. Аллаһ Тәгалә монда Өч сыйфат билгели кешенең. Беренче сыйфаты кешенең үзендә инсан дигән сүз нәсия фигыленнән барлыкка килгән онытучы дигәнне аңлата. Рас. Залюм, золымлык кылучы. Җәһүл надан, күп наданлык кылучы. Менә Аллаһ Раббул Изза Ә, хәзер бөтен әйберне теге сез минем беләндер бит әле, әйме? Вот. Менә Аллаһ Тәгалә шундый әйбер мисакун гализ бар. Аллаһ субханаху ва тәгалә Адәмне бар кылгач, Адәмнең аркасыннан бөтенесен чыгарды да, бөтен әүвәл кешедән ахыргы кешегә кадәр бөтенесенең рухлары чыкты. Аллаһ Раббул Изза алардан бер сорау сорады. Әләсту би раббикум? Мин сезнең Раббыгызмы дип сорады. Калу бәлә ва раббина. Бөтенесе әйттеләр, әйе, Аллаһым, син безнең Раббыбыз. Тамаммы? Менә бу бер әйбер. Аннары кеше үз өстенә алды ла илаһ иллаллаһ. Аңлашыламы? Менә бу ла илаһ иллаллаһ җаваплык булып, әманәт булып төште кешегә. Һәм һәр бер адәм баласы менә шушы ла илаһ иллаллаһны Сакладымы, сакламадымы, шуның белән Аллаһ алдында җавап кайтарачак. Әгәр дә ул иман китергән, Аллаһ юлында тырышкан, Аллаһ субханаху ва тәгалә кушканча яшәгән, димәк, ул шушы лә илаһ иллаллаһ белән кайта да Аллаһ Тәгаләгә тапшыра аны аның хуҗасына. Аңлата алдыммы? Ә шуның өчен бар менә бөтен дин ул нәрсә ул? Менә дин нәрсә ул? Дин ул зикер, зикр дибез, зикр. Ә зикр нәрсә ул? Нәрсә зикр, нәрсә ул? Зикр ул искә төшерү. Зикр дигән сүз ул искә төшерү. Искә төшерү нәрсәне? Мә бөтен диннең, бөтен зикрнең Коръән зикр дип атала. Ул нәрсәне нитә? Искә төшерә. Менә бит инде син әгәр дә искә төшерә нәрсәнедер искә төшергә тиеш бит инде ул, шулай бит? Искә төшерү дигән фигыль. Искә төшерә нәрсәне? Менә шушы кайчандыр син Аллаһ алдында син минем Раббым дигән сүзне әйткәнең өчен, ягъни лә илаһ иллаллаһны үз өстеңә алган әйберне ул сиңа искә төшерә. Аңлата алдыммы? Шуның өчен бер ни генә әйтәм. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: Әвәләм нуаммиркум ма ятазаккару фихи ман тазаккар. Әллә без сезгә гомер бирмәдекме дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Кыямәт көнендә ул сораячак кешеләрдән. Әллә без сиңа сезгә гомер бирмәдекме? Шуның хәтле гомер кайсысында ятазаккару ман ята фихи ман тазаккар. Шушы гомер эчендә кеше зикер кыла ала иде ди. Нәрсәне? Ягъни үзенең бу дөньяга ни өчен килгәнен, әманәтнең хак икәнлеген ул аңлый ала иде дип әйтә. Аңлашыламы? Менә бу аят, ул вообще искиткеч аят. Менә әллә без сезгә гомер бирмәдекме? Шуның гына ни Менә әллә без сезгә гомер бирмәдекме дигән аяткә туктап китсәк, менә шу аятның өлешенә тәфсирләр бар. Беренче тәфсир менә шушы гомер 60 ел дип атала, аңлатыла. 60 яшь. Ягъни әгәр дә бер хәдистә бар, әгәр дә 60 яшь кеше 60 ел дәверендә Аллаһ Тәгаләне танымыйча китеп барды икән, ул кешенең гозере булмас дип әйтелә. Аңлашыламы? Бер аңлатмасы бар. Бар 40 яшь аңлатмасы бар. Бар 18, бар бәлигъ булган яшь. Ягъни Аллаһ Раббул Изза шуның хәтле хикмәт һәм шуның хәтле гаделлек иясе. Ул безгә бирә шундый тормыш, күпме генә бирсә дә, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шул тормыш дәверендә безгә нәрсә? Ягъни аны танырлык вакыт биргән. Берсе дә мин өлгерәлмәдем дип әйтә алмый. Аңлашыламы? Вот. Һәм тиз генә менә тагын калган ниләрен. Дүртенчесе әманәт. Менә шуның өчен иң зур әманәт ул ла илаһа иллаллаһ, әлбәттә. Бишенчесе бер кемгә дә итагать итмәү гөнаһ эштә. Әгәр дә Аллаһ Раббул Иззаның әмере тора икән, яисә кемгәдер итагать итү һәм шушы Аллаһ Тәгаләнең әмеренә, ягъни каршы төшү, без берсенә дә буйсына алмыйбыз. Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең, ягъни Аллаһ Раббул Иззаның ачуына китерә торган гамәл эшләп. Аңлашыламы? Һәм алтынчысы, ул да булса Үзеңнең һава, ягъни шәһват артыннан иярмәү. Җиденчесе, игелектә вә изгелектә, итагатьтә тырышлык күрсәтү, Аллаһ Раббул Иззадан курку, ягъни аны ачуландыра торган гамәлләрдән э, курку һәм Аллаһның әҗеренә өмет итү. Менә шушы әйберләр, хөрмәтле газиз мөмин мөселман кардәшләре. Тәзәккәра мән тәзәккәр, факиһа мән факиһ. Ягъни бу тормыш бик тиз үтә торган тормыш. Без барыбыз да Аллаһ Раббул Изза алдына кайтачакбыз. Барыбыз да. Без беребез дә мәңгелек түгел. Барыбыз да Аллаһ субханаху ва тәгалә алдына кайтачакбыз. Ва иләйя турҗаун дип әйтә Аллаһ субханаху тәгалә. Сез минем тарафыма кайтарылачаксыз дип әйтә. Әле кайтасыз да дип әйтми. Ул нәрсә дип әйтә? Кайтарылачаксыз. Телисезме сез аны, теләмисезме? Без сезне нәрсә эшлибез? Кайтарабыз үзебезнең тарафыбызга. Һәм Аллаһ Раббул Изза алдында барыбыз да җавап кайтарабыз. Барыбыз да. Әмма менә шушы тормышны әгәр дә без тырышлык белән, ихласлык белән, күпме булдыра алабыз шулай, нинди гамәлләр булдыра алабыз шулай. Без адәм балалары, без загыйф, без гаҗиз, без гөнаһ ияләре. Беребез дә теге су өстеннән йөрми, барыбыз да адәм балалары. Барыбыз да ялгышабыз, адашабыз, саташабыз. Әмма дә ләкин барыбер гел үзебезнең ягъни каян, ни өчен, нәрсә өчен яратылганыбызны аңлап, шуның турында фикерләп, шунарга омтылып, күбрәк гамәл кылып, башкару, менә шулай Аллаһ Тәгалә тарафына кайтсак, Әлбәттә, нәрсә безгә шул гына кирәк. Әлбәттә, без шунарга гына омтылабыз да. Бу дөньяда бөтен әйбер калачак бу дөньяда. Без Аллаһ субханаху ва тәгалә алдына кайтачакбыз бары тик үзебезнең гамәлләребез белән генә. Тырышлыкларыбыз белән генә һәм ниятләребез белән дә. Шуның өчен иншалла менә э, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Э, мин э, өметләнәм иншалла бу барсы да бу Аллаһ ризалыгы өчен генә күрешүләр һәм инде шушы Аллаһ субхана тәгалә шушы күрешүләребезне чыннан да кыямәт көнендә менә җәннәттә бер нигъмәтләрнең берсе кешеләр, мөмин мөселманнар, ягъни җәннәткә керүчеләр, җәннәт әһелләре бу дөньяда үзләре, ягъни ничек вакыт үткәргәннәрен истә тотырлар ди. Ягъни бу вакыт, бу дөньяда яшәгәндә аларны шатландыра торган вакыйгаларны алар җәннәттә истә тотырлар дип әйтелә. Ягъни теге оныттылар да бетте түгел, юк. Һәм алар ди аралашырлар ди. Һәм менә шушы бергә шатлык белән үткәргән вакытларны алар шатланып искә алырлар ди. Гыйлем мәҗлесеннән дә хәерлерәк бер әйбер дә юк. Гыйлем мәҗлесеннән хәерлерәк бер әйбер дә юк. Хәтта риваяттә китерелә һәм бөтен өметебез шул, Аллаһ субханаху ва тааля гыйлем мәҗлесенә килгәннәрнең нәрсә гөнаһларын гафу итә. Ничек китерелә? Аллаһ субханаху ва тааля хәдистә китерелә, инна лиллаһи Аллаһ Тәгаләнең бар ди фәрештәләре. Алар ди нәрсә җир өстендә йөриләр ди. Җир өстендә. Һәм алар мәҗлис, ягъни гыйлем мәҗлесләр, гыйлем түгәрәкләрен нәрсә эшлиләр ди? Эзләп йөриләр ди. Һәм әгәр дә берәр кая гыйлем мәҗлесе бара икән, берәр түгәрәк, алар шунда баралар да һәм шунда утыручыларның исемнәрен язалар ди. Һәрберсенең. Һәм Аллаһ Раббул Иззага шушы исемнәрне нәрсә тәкъдим итәләр, ягъни Аллаһ субханаху ва тааля әлбәттә белә бөтенесен исемләп. Һәм Аллаһ Раббул Изза алардан сорый, алар нәрсә телиләр ди. Җыелганнар алар. Нишләп йөриләр соң алар? Аларга нәрсә кирәк? Алар сине генә телиләр ди. Монардан башка гайре, монардан гайре барар нәрсә кирәкме аларга? Юк, алар сине генә телиләр ди. Фәэшһиду дип әйтә Аллаһ Тәгалә, шәһадәт китерегез ди. Мин аларны гафу итәм ди. Һәм шунда фәрештәләр сорый, я Аллаһ, бер бер бәндә, бер кеше кергән иде, болар нәрсә эшлиләр микән дип, алар янына утырды ди. Ниятләп тә килмәгән, кергән просто, кара кешеләр утыра. Может, берәр нәрсә тараталардыр, может, берәр нәрсә бирәләрдер. Һәм янәшәсендә утырды ди. Ул кеше белән нәрсә? Аллаһ субхана тәгалә әйтә, "Фәшһиду фә анни гафарту ла." Шәһадәт китерегез ди, мин ди алар аны да гафу иттем ди. Менә күз ачып йомгынча кешенең менә без бала, урта яшь, олы, бабай, мәет, кыямәт, иншалла җәннәт. Менә бу мизгелләрне Аллаһ субханаху ва тәгалә нәрсә искә алып, анда җәннәттә шуларны искә алып, шатланып утырырга насыйп кылса иде. Без кайчан җәннәт турында сөйлибез, без аның турында менә бер һич шик шөбһәсез һәм бөтен өмет белән һәм бер шөбһәсез өмет белән сөйләргә тиеш. Инанырга тиеш, ышанырга тиеш һәм Аллаһ субханаху ва тәгалә өметләнергә тиешбез. Һәм иншалла Аллаһ Раббул Иззә безне дә җәннәтле итсә иде. Без факир, мискен, гаҗиз кыллар. Әмма безнең Аллаһ субханаху ва тәгаләнең гә карата иншалла рәхмәтебез зур. Аллаһ Раббул Иззә иншалла безне рәхмәтсез калдырмас, Алла бирсә. Хәтта менә әле бер көнне, бер көн түгел инде, нирәк бер китапта, тәфсир китабында укып утырган идем. Әти-әниләр мәсьәләсендә, субханалла, әти-әниләр мәсьәләсендә, кайчан Аллаһ Тәгалә ди, җәннәткә кертсә, әти-әнине. Ә балалары җәһәннәмдә. Алла сакласын. Балалары иман, иман китергән, кәфер түгел, иман мөмин мөселманнар. Но җәһәннәмдә. Ул бит алар булырга мөмкин. То есть кеше мөселман буларак та җәһәннәмдә керергә мөмкин, чистарыныр, пакланыр өчен. Әти-әниләре җәннәттә. Ә без беләбез, җәннәтнең кагыйдәсе, беренче кагыйдә нәрсә? Ла хауфун алейхим ва лахум яхзанун. Алар кайгы да күрмәс анда, алар курку да күрмәс, ва ла яхзанун. Алар нәрсә? Борчылмаслар. Ягъни җәннәттәге нигъмәтләр алар тәмам камил нигъмәт. Ягъни син анда 100% рәхәтлектә булырга тиеш. Әмма әйтелә, әти-әниләр үзләренең балаларын җәһәннәмдә күреп нәрсә эшләр? Борчылырлар ди, кайгырырлар ди, бу минем бәгырь җимешләрем, алар җәһәннәмдә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы ата-аналар борчылмасын, кайгырмасын өчен Аллаһ Тәгалә аның аларның балаларын җәһәннәмнән чыгарыр һәм аның алар янына куяр ди. Ә, субханалла, мә уйлап карагыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте нинди. Син инде. Ничек анарга хезмәт куймыйсың инде? Ничек анарга аның юлында Гамәлеңне, тормышыңны, тырышлыгыңны куймыйсың инде. Бу бит безнең Раббыбыз, илаһыбыз. Безне юктан бар кылучы, безне тәрбияләп торучы, безне карап торучы, безне яратучы. Менә аны бит э, ул риваятны китергәнем бар, бәлки ишеткәнегез бардыр. Көндә, көндә диңгез Аллаһ Тәгаләгә дога кыла икән. Диңгез, океаннар, э, елгалар, я Аллаһым ди. Кешеләр шуның хәтлек азгын. Шуның хәтлек күп гөнаһ эшлиләр. Рөхсәт ит, мин ярдан чыгам һәм бөтенесен батырам ди. Көндә җир дога кыла икән Аллаһ Тәгаләгә. Я Аллаһым, кешеләр минем өстендә шуның хәтлек гөнаһ эшлиләр. Рөхсәт ит, мин ачылам һәм аларны йотам бөтенесен ди. Көндә күк дога кыла икән, я Раббымыз Алла, безнең астыбызда кеше шуны хәтлек гөнаһ эшли. Рөхсәт ит, без алар өстенә бер туктаусыз яңгырлар яудырабыз, җилләр белән аларны юк итәбез. Көндә дога кылалар икән. Аның гаҗәпләнәсе юк. Көндә чыгыр өчен кояш нәрсә эшли? Сәҗдә кыла Аллаһ алдында. Чыгыр өчен, батыр өчен Аллаһ Раббул Изза алдында нәрсә? Сәҗдә кыла кояш. Һәм менә көндә алар дога кылалар икән. Һәм көндә Аллаһ Тәгалә аларга җавап кайтара. Нәрсә дип? Сез аларны бар кылмадыгыз. Мин аларны бар кылдым, ди. Сез аларны бар кылган булсагыз, сез шулай әйтмәгән булыр идегез, ди. Ә карагыз, Аллаһ Раббул Иззаның безгә карата һичшиксез мәхәббәте, субханаллаһ. Шуның өчен менә ничек тырышмыйсың? Ничек шуны хәтлек бу дөньяда аның эчендә тырышмасаң нәрсә нәрсә эшләргә инде? Вот. Шуның өчен Аллаһ субханаху ва тааля менә шушы әҗер насыйп итсен барчабызга да иншаллаһ. Ва кулю каули хаза астагфируллаһ ли ва лакум. Алла разый булсын, хәзрәт. Догамы? Бисмилла, альхамдулиллах, аля баракатиллах, мутавассилан би сейдина ва мауляна Мухаммадин Расулиллах. Аллахумма раббана заламна анфусана ва ин лам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم ربنا انصر إخواننا المستضعفين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين. اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين. اللهم ربنا إنا نسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت ونحن عبادك نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم ربنا إنك أنت الله العزيز الغفور إنك أنت العلام الغيوب إنك أنت الجبار القهار. اللهم اجبر كسرنا. اللهم اجمع كلمتنا. اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين. اللهم ربنا إنا نسألك أن ترحمنا وارحم والدينا وآباءنا ومشايخنا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما فعل سفهاء منا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وخيرك. اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة. وإلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومشايخنا كافة وعلماءنا خاصة. الفاتحة. برحمتك يا أرحم الراحمين. من الله أكبر ولله الحمد.